беләсез, сез дөньяның төрле илләрендә яшәүче милләттәшләребез тормышын яктыртып бара торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада 6 ноябрь Татарстан Конституциясе көне. Күпчелек әйтә, нәрсәгә безгә ул Конституция, аның файдасы нәрсәдә? Әмма Конституцияны алып куйсаң, сизерсең бөтен хәлнең үзгәрүе. Хәмитовларда кунакта. Татар үзәгендә татар яшьләрне җитәклим, җыйналабыз без, бәйрәм үткәзәбез, күп бәйрәмләр. Бала чактан таныш сүрәтләр. Шүрәлеләр, су аналары, кәҗәрләндерән образлары, барысы шундый бер җылылык белән татар сәнгатенә калып тасвир ителә. Мәскәү шүрәлесе. Безнең өчен татар җырлары ул беренче чиратта безнең туган телне онытмау. Аны саклап калу безнең бурычыбыз. Көрәшчеләр сәхифәсендә Ренат Әхмәтшин. Безнең Татарстанда яшәп, үзеңне күрсәтәсең килсә, үзеңә исем завоевать итәсең килсә, көрәшергә кирәк именно татар көрәше. Ноябрь бәйрәмнәр белән башланып китә. 4-се халыклар бердәмлеге көне булса, 6 ноябрь Татарстан Республикасы Конституциясын кабул иткән дата. Быел бу вакыйгага 28 ел. Татарстан Конституциясы Җөмһүриятебезнең төп кануны, республикабызның күп милләтле халкы һәм татар халкы мәнфәгатьләрен чагылдыра. 3 дистә елга якын вакыт дәвамында шактый гына төзәтмәләр дә кертелгән. Бүген кануннарның көче ни дәрәҗәдә, ничек гамәлгә ашырыла? Теманың дәвамы Гүлия Садыкова әзерләгән видеоязмада. Birinci Konstitutsiya 18 asır axırında Amerikada kabul edilgan, Qo'shma Shtatlarda. Shundan so'ng boshqa yerlarda shuldan ketganlar. Endi tüp ma'nosi uning ol tuzilish, formlaştırу degan latin so'zidan olingan konstitutsiya. Endi bulay hozirgi zaman ko'zidan qaragan vaqtda ul har bir elning tüp zakoni. Ya'ni ul negiz boshqa zakonlarga da. Chunki boshqa zakonlar shu konstitutsiyaga yaraqlashtirib ishlangan tiyishlar. Rossiya içinde olsak, Rossiya içinde konstitutsiyalar var respublikalarının, ama ülkelerinin konstitutsiyaları yok. Çünkü respublikalar devlet olarak tanıla, iki devlet olarak Rossiya konstitutsiyası negizinde hem şuna göre Tataristan hem başka respublikaların var konstitutsiyaları, ülkelerinin fakat ustavlarına var. Күпчелек әйтә, нәрсәгә безгә ул Конституция, аның файдасы нәрсәдә? Әмма Конституцияны алып куйсаң, шул вакытта син сизерсең бөтен хәлнең үзгәрүе. Бөтен хукукларыбыз, шул вакытта республиканың хукуклары, булар барысы да безнең Конституциябызда язылган һәм тормышта күренә торган әйберләр. Мисал өчен, Татарстан Республикасы дәүләт гербы, дәүләт флагы, дәүләт гимны, Татарстан Республикасы суверенитетын, Татарстан халкының үзенчәлеген һәм традицияләрен чагылдыручы символлары бар. Татарстан Республикасы символларын тасвирлау, аларны рәсми куллану тәртибе Татарстан Республикасы законы белән билгеләнә. Татарстан Республикасы башкаласы Казан шәһәре, Татарстан Республикасы башкаласының статусы Татарстан Республикасы законы нигезендә билгеләнә. Әле без яңа әйтеп киткән маддәләр 121 һәм дә 122 Татарстан Республикасы Конституциясының 6 кисәгенә карый. Гомумән алганда Җөмһүриятебезнең төп кануны 7 кисәк, 4 бүлек, 126 маддәдән тора. Инде бераз тарихы турында 1990 елның 30 августында Татарстан суверенитеты турында декларация кабул ителә. 1992 елның 21 мартында Татарстан суверенитеты турында референдум үткәрелә. Көн үзәгенә Татарстан конституциясын язу зарурилыгы килеп баса. Аны әзерләү өчен махсус комиссия оеша. 1992 елның 6 ноябрендә Россия конституциясыннан 1 ел алдан Татарстан конституциясы Югары Совет тарафыннан кабул ителә. Мин әле бүген дә хәтерлим, ул вакыттагы юстиция министры иртәнге 10-нан алып кичке караңгыга хәтле һәрбер маддәне безгә җиткереп, һәрбер маддәне тикшереп, фикер алышып шулай кабул итте. Ул бик катлаулы булды, бик күп бәхәсләр булды. Бигрәк Татарстанның статусы турында. Аннан соң телләр турындагы мадда.
Менә кайсы тел дәүләт теле булырга тиеш. Ул бик күп бәхәсләр куптарды. Татарстан Республикасында дәүләт телләре тигез хокуклы татар һәм рус телләре. Татарстан Республикасының дәүләт хакимияте органнарында, җирле үзидарә органнарында, дәүләт учреждениеләрендә Татарстан Республикасының дәүләт телләре бер тигез нигезләрдә кулланыла. Аны гамәлгә ашыру өчен без Татарстанның телләр турындагы законына соңрак кабул ителгән һәм Татарстанның мәгариф турындагы законына аерым матдәләр керттек. Ул да булса Татарстанда татар һәм рус телләре дәүләт теле буларак мәктәпләрдә, уку йортларында бер тигез күләмдә укытылырга тиеш дип. Бу әйткәнемчә иң күп бәхәсләр тудырган матдәләр булды. Әле бүгенге көндә дә ул бәхәсләр дәвам итә. Югыйсә 2004 елның ноябрь аенда Россия Конституция суды Татарстанның ике дәүләт телен, татар һәм рус телләрен мәктәпләрдә бер тигез күләмдә укытуы Россия Конституциясенә каршы килми дигән карар кабул итте. Шуңа да карамастан тулысынча гамәлгә ашырылып бетми. Димәк, әле законны кабул иттем дә ул шул көннән үк киченә эшли башлады дигән сүз түгел. Бүген дә эш дәвам итә. Әгәр дә без Конституция кабул иткәнбез икән, без аны һич шиксез инде гамәлгә ашырырга тиеш. Татарстан Конституциясына төзәтмәләр 15 тапкыр кертелә. Гомумән Конституциядә һәр сорауга җавап бар. Әлеге канун Татарстан Республикасының күп милләтле халкы һәм татар халкы ихтыярын чагылдырып, кеше һәм граждан хукукларының һәм ирекләренең өстенлеген гамәлгә ашыра. Халыкларның гомум танылган үз билгеләнү хукукына, аларның тигез хукуклыгы, ихтыяр белдерүнең иреклелеге һәм бәйсезлеге принципларына нигезләнә. Тарихи, милли һәм рухи традицияләрнең, мәдәниятләрнең, телләрнең сакланып калуына һәм үсешенә, гражданнар татулыгын милләт-ара килешүне тәэмин итүгә ярдәм итә. Демократияның ныгуына, Татарстан Республикасының социаль-икътисади үсешенә, Россия Федерациясе халыкларының федерализм принципларында тарихи барлыкка килгән бердәмлеген саклап калуга шартлар булдыра. Без үз чиратыбызда татар мәнфәгатьләрен яктыртучы матдәләргә тукталдык. Мисал өчен 14-нче статья. Татарстан Республикасына читтә яшәүче татарларга милли мәдәниятне, телне үстерүдә, аларның үзенчәлекләрен саклап калуда ярдәм күрсәтә. Нәкъ 2002 елны Татарстан Конституциясының яңа редакциясын эшли башлаганнар иде. Һәм шунда без Тофан ага Миңнуллин икәү бергә утырып, аңа өстәмә статьяның проектын яздык һәм аны тәкъдим иттек. Билгеле, ул җиңел генә узмады. Чөнки әйткәнемчә, Татарстанның законнары нигездә Татарстан эчендә генә эшли. Ул Татарстан өчен языла. Татарстаннан читтән эшләтү билгеле бик җиңел түгел. Әмма ләкин бик зак бәхәсләрдән соң, фикер алышканнан соң ул Татарстан дәүләт совет сессиясенә чыгарылып кабул ителде. Дөньяда 8 миллион татар исәпләнә. Әлеге мадда бөтен татар дөньясын берләштерә. 14-нче мадданы гамәлгә ашыру бүген күбесенчә Татарстан мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары Бөтен дөнья татар конгрессы җилкәсендә. Бүген Бөтен дөнья татар конгрессына төбәкләрдәге 76, чит илдәге 44 татар оешмасы теркәлгән. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов менә кайсы гына төбәккә һәм чит илгә эш сәфәре кылса да, ул һәрвакыт, һәр даим андагы безнең татар оешмаларының вәкилләре белән очраша. Бик күп мәсьәләләргә тукталып, андагы татар тормышын тәэмин итер өчен менә актуаль булган сорауларга, мәсьәләләргә тукталып, һәм мин сезгә шуны әйтер идем, ул барлык мәсьәләләрдә хәл ителә, уңай хәл ителә бүгенге көндә. Гомумән, Конституцияны белү, куллану тормышыбызны күпкә җиңеләйтә, сорауларыбызга уңай җавап алырга мөмкинлекләр ача. Иң мөһиме, битараф булмыйк. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан. Казакстан Республикасының Көкшетау шәһәрендә 4000-гә якын милләттәшебез гомер итә. Үз мәдәни үзәкләре дә бар. Анда олысы да, кечесе дә йөри. Алар үзара аралаша, гаилә коручылар да бар. Яшь татар гаиләсе Хәмитовлар белән Таңсылу Насырова таныштырыр. Рәсим һәм Лея Хәмитовлар гаиләсенә быел 8 ел. Яшьләр калада татарлар арасында аралаша торгач таныша. Бүген исә 3 баланы татар мөхитендә тәрбиялиләр. Заманча технологияләр исә моңа ярдәм итә. Рәсим Наил улы эшмәкәр, аның эшенә бераз соңрак тукталырбыз. Ул төп хезмәт урыныннан кала шәһәрдәге татар-башкорт мәдәни үзәгенә дә йөри. Татар үзәгендә татар яшьләрне җитәклим, шул җыйналабыз без, бәйрәм үткәзәбез, күп бәйрәмләр. 2 ел илек
татар форумы бардым. Бик зур ушады, күп кенә нәрсә күрсәтделәр. Канды татарлар торган борын заманда, канды булган. Когда подрастут наши дети, они обязательно будут ходить в татарский центр и изучать татарский язык. Лия ханым хуҗабикә һәм гаилә иминлеге аның җилкәләрендә. Сабыйлар белән дә күпчелек вакыт ул шөгыльләнә. Казак һәм рус мөхитендә үскән Лия ханым татарча сирәк сөйләшә. Әмма аның сүзләренчә, балаларга китаплар укыганда телдә шымара, сүз байлыгы да арта. Әниләрне карап, балалар да тел белән күбрәк кызыксына. Һәрбер эшнең бәрәкәте бисмиллаһтан башлана. Пәйгамбәрбез сөннәтеннән син дә үтте ташлама. Рәсим Наил улының эшенә килгәндә, ул аллы-гөлле матур чәчкәләр үстерә. Бүген исә гаилә үстергән гөлләр бөтен Казакстан буйлап таралган. Чәчәк үстерә торган эш кичкенә теплицадан башланган барсы. Бүген бездә бу шундый тепличный комплекс булып тор. Без 2 миллион бер сезонда чәчәк үстерәбез. Сезон январьдан июльгә чейин бер сезон үтә. Киләчәктә Хәмитовлар эшләрен киңәйтеп, чәчәкләрдән кала тагын төрле яшелчә җимешләр үстерергә ниятли. Бүген шул планнар өстендә зур эш алып барыла. Һәм әлбәттә, алга таба да шундый тату һәм бәхетле татар гаиләсе булып яшәү алар өчен беренче урында. Таңсылу Насырова, Татарлар, Көкшетау шәһәре, Казакстан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Бала чактан таныш сүрәтләр. Шүрәлеләр, су аналары, тәҗәрләндергән образлары барысы шундый бер җылылык белән татар сәнгатенә тугры калып тасвир ителә. Мәскәү шүрәлесе. Безнең өчен татар җырлары ул беренче чиратта безнең туган телне онытмау. Аны саклап калу безнең бурычыбыз. Көрәшчеләр сәхифәсендә Ренат Әхмәтшин. Безнең Татарстанда яшәп, үзеңне күрсәтәсең килсә, үзеңә исем завоевать итәсең килсә, көрәшергә кирәк именно татар көрәшен. Бала чактан таныш сүрәтләр. Габдулла Тукай әдәби музеенда шундый исемдәге күргәзмә ачылды. Ул рәссам Байназар Әлминовның тууына 110 ел булуына багышланган. Татар баласы кечкенәдән укып үскән Су анасы шүрәле китапларына рәсем ясаучы ул. Моннан тыш 200 басманы иҗат эшләре белән бизәгән. Тулырак киләсе сюжетта. Табигатьне, татар авылын, татар өен бөтен нечкәлекләре белән сүрәтли ул. Аның рәсемнәреннән кошлар тавышын, суның шилтерәп акканын, этләр өргәнен ишетәбез сыман. Кояш нурларының җылысын тоемлыйбыз. Статика түгел, катып калган түгел, эшләр анда бар эшке потенциал, хәрәкәтне күрсәтү сизелеп тора. Байназар Әлминов 20-нче гасыр татар сәнгатенең иң күренекле рәссамнарының берсе. Ул Пенза сәнгать училищесында академик белем ала. 30-нчы еллар уртасында китаплар авангардтан кабат традицион бизәлешкә кайтканда, аның усталыгы Татарстан китап нәшриятында аеруча кирәкле була. Биредә рәссам 30 елдан артык эшли. Ул татарның тормышын, яшәешен, гадәтләрен, йолаларын яхшы белгән чын татар рәссамы иде. Һәм ул аны шушы бүтән дөрестлеге белән, чынлыгы белән, менә шушы китап иллюстрацияләрендә чагылдыра алды. Аның һәрбер эше үзе бер шедевр. Ул композиция алымын алсак та, аның төсләрен тыйымлавы да, һәммәсендә дә аның татарлыгы ярылып ята. Аларда ул һәрбер җанварның яки кошның ул халатын ачып бирә. Байназар Әлминов иҗатының иң югары ноктасы дип 1966 һәм 1968 елларда басылып чыккан Габдулла Тукайның Шүрәле һәм Су анасы китаплары бизәлешен атарга була. Аларны укып, рәсемнәрен карап берничә буын үсте. Әкияти образлар укучыларны ышандыра, рәссам иҗатына милли характерларны дөрес итеп сүрәтләү, ихласлык хас. Гомумән, Тукай шигъриятен аңлап, яратып иҗат итә ул. Татарстан китап нәшриятында 1940-тан 1960 елларга кадәр дөнья күргән Тукай китапларын нәкъ менә Байназар Әлминов бизи.
Так уж получилось, что я родился, когда уже дедушки не было. С детства я любил, когда мне бабушка читала детские сказки, и среди них были произведения Габдултукая, например, как «Шурале». Вы только вспомните эти замечательные строки. «Есть аул вблизи Казани, называется Крыла», и ты сразу погружаешься в этот фантастический мир, созданный словами автора, иллюстрациями художника, погружаешься в этот таинственный лес с его загадочными персонажами. «Водяная», «Коза и баран». К слову, в нашем семейном архиве есть зеленая папка, которую я с детства люблю. Она у нас с изображениями, иллюстрациями животных и птиц. Я думаю, что именно с этого момента я впитал любовь к природе, к родному краю и к животным в особенности. Күргәзмәдә Байназар Әлминовның 40-тан артык эше тәкъдим ителгән. Алар арасында Идегәй дастаны буенча иҗат ителгән иллюстрацияләр аерым урын алып тора. Әлеге әсәр татар театры сәхнәсенә 1944 елда гына менә. Байназар Әлминов аңа 1941 елда ук иллюстрацияләр ясаган. Моңа өстәп күргәзмәдә рәссамның төрле язучыларның әсәрләренә иҗат ителгән рәсемнәре дә шактый. Минем апаларым Шүл буенда китаплары шундыйлардан. Танылган татар классикларының портретларын да ясаган ул. Байназар Әлминов графика өлкәсенең ылпат рәссамы, иллюстрацияләре уникаль дисәк, бер дә ялгыш булмас. Шулай ук инде безнең икенче залыбызда бүген тагын бер күргәзмә ачылды. Ул инде Байназар Әлмәнов исемендәге 3нче балалар сәнгать мәктәбендә укучы балаларның эшләре. Бу инде Байназар Әлминовның эше дәвам итә дигән сүз. Бу күргәзмәдә ел дәвамында аның иҗаты һәм гомумән татар сәнгатенә багышланган лекцияләрдә укыячаклар. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Шүрәле персонажы күп кенә иҗатчыларны илһамландыра. Әйтик, Мәскәүдә дә шул исемне йөрткән музыкаль төркем инде 10 ел эшләп килә. Шүрәле бердән-бер татар фьюжн төркеме. Мәскәүнең яшь татар егетләре күпләргә таныш, билгеле татар көйләрен уйный. Тик аларга оригиналь аранжировка ясыйлар. Музыкантларны Россия башкаласындагы татар мәдәни үзәгендә чыгыш ясарга еш чакыралар. Шулай ук сабантуйлар һәм башка зур мәйданнарда, масштаблы бәйрәмнәрдә дә алар көтелгән кунак. Мәскәүнең Шүрәлесе турында киләсе сюжет. Горький паркы яшь музыкантлар чыгышлары аркасында Мәскәүдәге иң зур һәм танылган урыннарның берсенә әйләнде. Ул еш кына татар моңына күмелә. Җырламый, биеми калу кыен. Шүрәле төркеме танылган җырларны шулай ихлас башкара ки, һәр кемнең йөрәген җилкендерә. Безнең өчен татар җырлары ул беренче чиратта безнең ата бабаларыбыз, безнең әти-әниләрбез дип әйтик инде, шуларны искә алу һәм туган телне онытмау, аны саклап калу безнең бурычыбыз дип шутлыйм мин. Шушы татар халык җырлары аша, безнең автор җырлары аша, чөнки тел булмаса, милләт юк. Безне тел һәм дин саклап кала. Бу ел алар өчен юбилейлы. Шүрәле төркеменә нәкъ 10 яшь. Мондый истәлекле дата белән илһамланган яшь башкаручылар үз тамашаларын Шүрәле шоу оештырырга булганнар. Сүз уңаеннан аларның һәр кайсының музыкаль белеме бар. Әлбәттә, пандемия концертлар графигына үз төзәтмәләрен кертте, әмма музыкантлар бирешми һәм яхшы кәеф белән уртаклаша. Людям хочется культурного какого-то развития, впечатлений. Вот, и мы как бы очень рады, что наконец есть такая возможность выступить, обмен энергией. Руслан Курик төркемнең дусты, Йолдызлар фабрикасы 3 телевизион тамашасының ярым финалисты, Шүрәле шоуның беренче кунагы булды. Бу кичә берләштерде, популяр милли көйләр һәм автор композицияләре ләззәт һәм шатлык хисләре өстәде. Я играл в мюзикле «Воображариум» в Зеленодольске. Вот. Поэтому я немножко знаком. Ну, не скажу, что сильно, но знаком. Хорошие, приятные люди. И у меня есть друзья тоже татары. Группу «Шурале» слушает не только татарская публика, но, к счастью, и разные национальности, и иностранцы в том числе. Потому что нам в соцсетях пишут часто иностранцы, что ваша музыка очень интересна. Наше будущее, ну, несомненно, продолжать развитие татарской культуры. Мы будем нести ее в массы, как бы приобщать, как вы говорили, молодежь, да, что-то делать современно. Не только молодежь, да, но и, конечно, все возраста. Шуңа күрә алга барырга, тагын иҗат итәргә, урында басып тормаска. Уңышлар сезгә, егетләр. Ләйсән Асадретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү.
аларның нәселләрендә көрәшчеләр юк. Башка спорт түрі белән дә профессиональ рәвештә беркем дә шөгыльләнмәгән. Ул бердән-бер. Ринат Әхмәтшин турында сүзебез. Бүген ул көрәшчеләр сәхифәсендә. Хәтерне яңартып алыйк әле. 2013 елның 9 июле бу көнне Казанда үткән 27-нче җәйге универсиадада 6 егет милли көрәш буенча үз авырлыкларында чемпион исемен ялыйлар. Менә алар: Нәфис Миңнебаев, Илдар Гыниятуллин, Илнар Галиев, Илнур Муртазин, Сергей Павлик һәм инде әлбәттә безнең героебыз Ринат Әхмәтшин. Чөнки бөтен соперник булсам үзебезнең татар егетләре бер-беребезне яхшы беләбез. А универсиаданың үзен көрәше име, ул менә дело даже не в том, что соперники серьезные или сильные, а просто дело в том, что ты в глубине души осознаешь, что универсиада это первый и последний раз в нашей истории, наверное. Ул бүтән булмаячак алайбер. Һәм ул историягә кирип калу, ул менә ничек әйтергә, двойную ответственность несешь. Шуның өчен аңлыйсың күңелеңдә, что ошибаться нельзя, и шуның өчен теге морально серьезная нагрузка булды, а не как физическая. Ул 17 ел мәйдан тота, җиңеп китә. Соңгы тапкыр мәйданга чыгу әлегедә буягы универсиада бәйгесендә. Көрәшкә килү шулай ук кызык. 10 яшь булганга ул вакытта. Күп кенә спорт төрләренә кирип карадым, футбол белән шөгыльләндем, тяжелый атлетика белән шөгыльләнеп карадым, үземә ниша таба алмыйм. И шунда бер мәлне юқорында гына Кавиев Рим исемле өлкән кеше көрәш секциясына ачып җибәргән. И шунда чакырдылар. Килдем, шоп та китте беренчедән, икенчедән сиздем үземнең сәләтләремә, возможностьларыма. И шулай итеп әкрен-әкрен бәләкәй адымнар белән кирип киттем көрәшкә. Бик көчле тренерлар да шөгыльләнә. Ул беренче тренерым көрәш нигезен бирүче дип Рим Кауиевны атай. Сез аны хәзер экранда күрәсез. Икенчесе Вакыйф Дәүләтшин. Аның белән Казанда укыган чорда шөгыльләнә. Чаллыга кайткач Рәкыйф Фәйзуллин җитәкчелегендә осталыгын арттыра. Һәрберсенең минем уңышларымда үз өлешләре бар ди ул. Уңышлар горурланырлык. Ринат Рөстәм улы Әхмәтшин 100 килограмм авырлыкта көрәшә. 1986 елның 14 майында Түбән-Кама шәһәрендә туган. Татарча көрәш буенча берешәр тапкыр Татарстан Россия чемпионы, бер тапкыр Муса Җәлил исемендәге турнир җиңүчесе, Чаллы сабантуенда 2 тапкыр, Алабуга сабантуенда 4 тапкыр, Менделеев сабантуенда 1 тапкыр баш батыр, 1 тапкыр батырлар бәйгесе җиңүчесе. 27нче җәйге универсиадада милли көрәш буенча үз авырлыгында чемпион, Билбау көрәше буенча 2 тапкыр дөнья, 3 тапкыр Россия чемпионы. Россиянең спорт стасы, халыкара дәрәҗәдәге спорт стасы, Татарстанның ат казанган спорт стасы. 6 машина ата, тәкәләренең саны 100-гә якын. Сабантуйлар чорында көрәшеп көненә 400 мең акча эшләгән чакларда булды ди ул. Иң зур һәм иң истә калган җиңү дип Казан сабантуенда 1нче курста укыганда 3нче урында калуын әйтә. Көрәштә үзе генә куллана торган алымы, өстенлеге була аның. Мен бош белән көрәшәм. Миндә дөресенә көч тә юк, хитрость та юк, бер нәрсә юк. Мен просто акыл белән көрәштем, гел тактика куяйм үземә. Һәр көрәшчегә индивидуаль подходить итәм. Тик көрәштә көтелмәгән борылышлар күп. Иң көчле көрәшчене җиңеп, бөтенләй көрәшә белмәгәнгә җиңелеп чыга идем ди. Шуңа һәр көндәшне җитди кабул итәргә һәм көрәшергә куша Ринат Әхмәтшин. Татар көрәше ул беренче чиратта безнең милләтне күрсәтә торган спорт төре. Безнең Татарстанда яшәп үзеңне күрсәтәсең килсә, үзеңә исем завоевать итәсең килсә, көрәшергә кирәк именно татар көрәшен. Сине кеше күрә, сине кеше ишетә, син үзеңә тормышта таба аласың. Бит хак сүзләр. Гомумән алганда көрәшче көрәшсез тора алмый. Мәйданга чыгып бил алышмаса да көрәш дөньясында кайный. Бүген Ринат Әхмәтшин спорт мәктәбендә директор булып эшли һәм биредә дә татар көрәше буенча түгәрәк ачканнар. 40 укучы йөри. Тренерлар заманында үзләре дә көрәшче булган кешеләр. Бүген көндә Чаллы шәһәрендә
Мингалиев Марсель Завидович деген кеше бар бездән. Ул депутат Государственного совета Республики Татарстан татар көрәше өчен җанын биреп тора. Бик күп ярдәм күрсәтте. Аның ярдәме белән федерация ачып җибәрдек. Во главе федерации безнең Назмиев Айдар Илдусович дигән яшь егет үзебездә көрәшкән, күп кенә дәрәҗәле ярышларны җиңгән кеше. Бергәләштереп бүгенге көндә Чаллыда татар көрәшен үстерү ягыннан эшлибез. Берәр ел, 2 ел дәвамында без көрәшнең дәрәҗәсен элеккеге уровеньга кайтарырга исәп. Көчле рухлылар гына максатка ирешә ала. Ефәк Билбау бил күрке, батыр егет ил күрке ди халык мәкале. Милләтебез әнә шундый горур, кыю егет кызлары белән көчле. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.